Һәм бүгенге ахыры хадисебез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Умирту ан укатиляннаса хатта яшхаду ан ла илаха илляллах ва анни расулуллах, фаиза калуха асаму минни димаахум ва амвалахум илля бихаккиха ва хисабухум галаллах". Миңа кешеләр белән алар Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лайыклы зат юк. Һәм Мөхәммәд аның илчесе дип әйткәнчегә кадәр сугышырга әмер ителде. Әгәр шулай дип әйтәләр икән, ул чагында әгәр миңа бары тик хак кына булмаса, алар миннән үз канын һәм мал-мөлкәтен саклап калачаклар. Ә аларның исәп-хисабы Аллаһта. Бу хадистә кемнәр турында сүз бара? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кемнәр турында әйтә монда? Аның вакытында булган мөшрикләр турында. Аның вакытында булган Курайш мөшрикләре турында. Аңладыгызмы?